Исәмсез. Сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары карыйсыз. Бүген мин Алмаз Ярмиев сезне атнаның мөһим вакыйгалары белән таныштырырмын. Киләсе минутларда төп темалар турында кыскача. Яшәү өчен яңа шартлар. Һәрбер квартира индивидуальный отопление белән утыра. Кукмарада күп фатирлы йортны төзү эшләре дәвам итә. Һәр вакыт атлар янында. Любой хайван кабул итәргә мөмкин, үзеңне күрсәтсәң генә итеп хуҗа итеп. Ни өчен Илнур Губайдуллин үзенең тормышын атлар белән бәйләргә уйлаган? 35 еллык тәҗрибә. Балалар уже все битү ягына бара инде. Балайз булды быел. Шулла авылында гомер итүченең 100-гә якын умартасы бар. Кырда эшләр гөрли. Яңгырлар булу сәбәпле югалтулар 10-20% тәшкил иткәннәр мөгаен. Восток Аграда традицион көзге семинар узды. Ярминкәләр эштән туктамый. Кто товар нас возьмет, тот туда шли в круглый год. Районыбызда мәгариф учреждениеләренең ярминкәсе ничек узды? Кукмарада 4 катлы күп фатирлы яңа йорт төзелә. Биредә бүгенге көндә эшләр дәвам итә. Бу йортта үзләренә фатирны бары тик дәүләт торак фонды программаларында катнашучылар гына ала алачак. Тулырак киләсе язмада. Җыллык буенча бөтен таләпләргә китерелеп, яңа технология белән салына. 4 катлы бер подъездлы яңа бина Кукмара шәһәренең тимер юл урамында урнашачак. Бүген монда төзелеш эшләре дәвам итә. Эшчеләр 3нче катны күтәрү белән мәшгуль. Икенче атнадан башларга телибез. Ут кертүләр, су кертү, штукатуркалар, бөтенесе нигә планга салынган. Төзелеш җитәкчесе сүзләренә караганда, бер катны төзү өчен 15-20 көн кирәк. Биредә 28 кеше эшли. Шуларның берсе Тәлгать Хәсәнҗанов. Ул инде күп еллар дәвамында төзелештә эшли. Әйбәт инде. Кешегә әйбәт булса инде. Сәгать ничәдә килеп, менә ничәгә кадәр эшлисез гомумән? 7-дә киләбез, 5-кә кадәр эшлибез. 6 көн эшлибез, суббота кыскартабыз, ял көне ял инде. Бер ял көне ял инде. Йортның гомуми мәйданы 510 квадрат метрны тәшкил итә. Киләчәктә барлык фатирлар да чиста отделкада биреләчәк. Әлеге бинада барлыгы 16 бер бүлмәле, 4, 2 һәм 3 бүлмәле фатирларның булуы каралган. Киләчәктә дәүләт торак фонды программаларында катнашучылар биредә үзләренең торак шартларын яхшырта алачаклар. Программаның критерийлары яшьнең аермасы монда разница юк. Монда безнең булырга тиеш бер кешегә 18 квадратный метрдан артмаска тиеш инде. Если йорт җире артмый икән, алар бу программада участвовать итә алар. Кукмарадагы яңа торак йорт шәһәр халкының торак проблемаларын хәл итү юнәлешендә өстәмә адым булачак. Шулай ук киләчәктә ятим балалар өчен тагын 2 катлы йорт төзү планлаштырыла. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Миңа чын мәгънәсендә ат җыны кагылган. Ылыяз авылында туып үскән Илнур үзе турында шулай ди. Ул тормышының күп өлешен атларга багышлаган. Быел ул бөтен дөнья күчмә халыклар уеннарында катнашты. Тулырак киләсе минутларда. Илнур Губайдуллинның атлары өчен бу тавыш үзенчәлекле бер сигнал. Бу сызгыру ишетелә, димәк, хуҗа янәшә. Ылыяз авылында гомер итүче 28 яшьлек егет күпләп атлар асрый. Бу җан ияләренә мәхәббәт кечкенәдән үк булган. Үзе әйтүенчә, әтисеннән күчкән. Миңа бер яшь булгач әти ат алып кайткан, иң беренче атыбызны инде. Шуннан соң әти белән йөреп, ярышларга, сабан туйларга, шуннан соң үземә калды 18 яшь булгач әти бетерсәң дә синеке атлар, үрчетсәң дә синеке дип. Вакытта безнең 3 көн атлый, шуннан соң үрчетә башладым. Илнур һәр көнен үзенең тугры дуслары атлар арасында үткәрә. Аларны кайгыртып карый, басу болыннарда йөри. Ә чабышкы атлар өчен ул индивидуаль рационда төзегән. Алар үзләренә аерым спортсменнар шикелле аерым питание. Алар ашыйлар инде иртә белән каша, ул кашага кушылган була сулы, суда бүртергән. Аңа кушабыз жмых, кушабыз отруби, кушабыз сухое молоко, узаларга бирә торган, кушабыз тарткан арпаны, кушабыз кукуруз и кушабыз акбур. Бүгенге көндә Илнурның хуҗалыгында 20 баштан артык ат бар. 3 ел элек ул аударыш от спорты ярышлары белән кызыксына башлаган. Быел Ылыяз авылы егете Россия җыелма командасы составында Казахстанда узган бөтен дөнья күчмә халыклар уеннарында призлы урынга лаек булган. 6 кеше белән көрәштем. Аны 5-сен җиңдем һәм выход финалга җиңелдем Казахстан егетенә.
Бу медаль Илнур өчен айрым әһәмияткә ия, чөнки мондый масштабтагы бәйгедә катнашып җиңү аның өчен беренчесе. Ярышларда катнашудан тыш, Илнур һәм аның дуслары еш кына атлар белән төрле сәяхәтләргә дә чыгалар. Узган ел алар 3 көндә 140 километр юлны үткәннәр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. 35 елдан артык балкытлар арасында Шулла авылында туып үскән Ильяс Аюповның кечкенә булышчылар белән эшләүдә тәҗрибәсе зур. Умартачы булу авырмы? Умарта тотканда ниләр белергә кирәк? Миләүшә Хаҗиева сөйләячәк. Быел обильный булды җатык, короткий. Июль ахырында уже җатык бетте. Ильяс Аюпов тәҗрибәле умартачы. Кечкенә булышчылар белән ул 35 елдан артык эшли. Умарталарны үз хуҗалыгында да, урманда да тота. Шул сәбәпле кортлар болны кырлардагы чәчкәләрдән дә Ильяс Аюпов үз участогына чәчкән фацелиядән дә җыялар. Уже сезон бетте. Кортлар гөж итеп тора инде менә бу фацелиестендә. Бу бакчаларга сидиратка да әйбәт инде, терис урынына да, азот та бирә ул, проволочникны да бетерә ул, аңлаган кешегә әйбәт инде бу фацелия. Бол әз булуның сәбәбе бол кортларның саны азаю. Ильяс Аюпов узган ел кортларның 35%-ын югалткан, ләкин алайда бүгенге көндә 100гә якын умарта тота. Аларның күбесе инде кышка әзер. Инде балалар чыгып бетү стадиясында, балалар чыгып бетүгә ахыргы лечениялар бирергә әзерләнәбез. Ахыргы леченияларны биргәч инде шәт иншалла балаларны җитәрлек күләмдә калдырам. Мин чиста балда гына эшлим үзем. Умартадан кала Ильяс Аюповның өендә үзенчәлекле бер җиһаз тора. Бу универсаль күчмә күзәтү умартасы. Аны ул махсус ясатып, узган ел үзенә алып кайткан. Сәламәтлек өчен файдасы бик зур дия. Бигрәк тә тын юллары белән проблемалары булган кешеләр өчен. 15 минут суладым мин. Шул сагый бала йокысы белән җоклап китәсең инде, иртәгә уянасың аннары. Менә булай апидомикларда инде 2 сәгатьлек процедура кирәк инде башыннан, да ничек ярәнәсең инде. Анда җокка китсәң инде шул үзенең энергетик әйбәт инде кортларның. Тәҗрибәле умартачы бу юнәлешне сайлаганы өчен үкенми, чөнки аның бабасы да күп еллар дәвамында умартачы булган. Ә хәзер Ильяс Аюпов үз эшенә булган мәхәббәт уңышларга китерүен испатлаучы шәхесләрнең берсе. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Кырда эшләренең туктап торган чагы юк. Бүгенге көндә район хуҗалыкларында кукуруздан силос салу эшләре дәвам итә. Көзге эшләргә багышланган чираттагы семинар Восток Агрода ничек узды? Минем хезмәттәшем тулырак сөйләячәк. Чүп-чар үсәргә тиеш түгел, ялт иткән барга тиеш, басуга, оборотка кертеп җибәрергә кирәк. Мәүлид Гарипов тумышы белән Яңа Сәрдек авылыннан. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә аның 35 елга якын эш стажы бар. Тәҗрибәсе дә инде җитәрлек күләмдә тупланган. Бүгенге көндә ул Восток Агрода бош агроном. Мәүлид Гарипов хуҗалыкның 4500дән артык чәчүлек мәйданында баручы эшләр өчен җаваплы кешеләрнең берсе. Шуның 1542 гектарында зерновой чәчелде. Калган мәйданда инде кормовой культуралар чәчелде. Убарканы исән сау җыеп чыктык. Гектардан 39,2 центнер уңыш алдык. Валовый бар 6220 тонна булды. Хуҗалыкның кырларында хәзер техника туктап тормый. Комбайннар кукуруз чабып, КАМАЗлар аларны траншеяларга алып китә. Биредә алар 4 2000 тонналыкларда, 3000 тонналыкларда бар. Быел малларга салынган азыкның сыйфат дәрәҗәсенең нәтиҗәләре дә инде билгеле. Безгә синажны ни өчен кирәк? Ул безгә кирәк протеин өчен. Протеин алабыз, синажнан дип сөйләштек. Теге семинарда сөйләшә башлаган шулай бит инде. Энергияны алабыз шушы кукуруз силосыннан дип. Кукмара республикада иң күп терлек булган районнарның берсе. Шул сәбәпле азык әзерләүгә гомумән хуҗалыкларның эшләренә аерым игътибар бирелә. Бүгенге көндә безнең 15 меңнән артык гектар кукуруз мәйданы районыбызда. Аларны тиз арада менә җыеп салып куярга дип сөйләшү булды бүген. Шулай аның сыйфатын, качествосын карап, нинди закваскалар кулланырга, ничек итеп капларга, ничек итеп таптатырга бөтен сөйләгән сөйләшүндә мин уйлыйм аның менә нәтиҗәсе бар дип. Без инде күрәбез, менә безнең елдан ел сөт күләмнәрдә артып килә. Бүгенге көндә районыбыз бертөкле культуралардан 37,8 центнер уңыр җыеп Татарстан районнары арасында 2нче урында тора. Киләчәктә хуҗалык җитәкчеләренә терлеккә азык әзерләү буенча да яхшы күрсәткечләргә ирешү бурычы куелды. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары.
Көзгі ярминкәләр дәвам итә. Кукмарада мәгариф учреждениеләренең Юннат 2024 ярминкәсе үтте. Биредә яшелчә, җиләк җимеш, төрле кул эшләре тәкъдим ителгән иде. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Собирайся-ка, народ, у нас ярмарка идет, а на ярмарке что есть, вам всего не перечесть. Кызыклы җырлар һәм биюләр. Биредә барысы да чын ярминкәдәге кебек. Тик гади сатучылар урынына укытучылар, тәрбиячеләр, укучылар һәм аларның әтиәниләре. Шәһәрнең Комсомол мәйданында ел саен көтеп алынган ярминкә Юннат узды. Менә монда выставкада күреп киткәнегезчә Кукмараның бренды итекләр инде, аннан соң китап рекордлар китабына кертелгән бәлешне алып чыктык быел үзгә буларак. Ярминкәгә барысы да мәктәп яки үй бакчаларында үскән уңышларын, комыр ризыкларын, төрле банкадагы ризыклар алып килделәр. Тәкъдим ителгән товарларның күбесе кул эшләнмәләре. Педагог организатор белән советник директоры, ягъни мен инде без икебез интернеттан идея карап, шушы кукуруз ярдәмендә шушы ике гаилә елына багышланган кешеләрне ясадык. Кулында баласы да бар. Юннат ел саен күпләрнең уңышларын бәяләү урынына үрелә. Биредә балалар үз куллары белән ясаган эшләрне дә сата ала. Мы занимаемся украшениями. Без бизәнү әйберләре ясау белән шөгыльләнәбез. Барысын да табигый ташлардан ясыйбыз. Төрле балалар браслеты, алкалар, сыйфат ягыннан барысы да яхшы. Бәяләр ярминкәдә кибетләр белән чагыштырганда түбән. Шул сәбәпле һәркем үзенә теләгән товарны сатып ала алды. Кәбесте алдым. Бик әйбәт сортын. Андары чеснок алдым. Әле тагы карыйм әле. Тагы карыйм әле йөреп. Бәяләр ничек? Бәяләр кәбесте 30 сумнан әзерге кыйбатрак булды. Әйе, чеснок 300. Ярминкә бик матур, бик яратып йөрибез. Балаларның тырышлыкларын күрү үзе бер рәхәт. Менә бүген җиләк сатып алдык, ремонттан сорт. Дип әйттеләр инде, бик матур булып үсеп китәр дип ышанабыз. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев, сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.